Җәмгыятьтә күпмедер күләмдә проблемалар бар инде алар. Сәясәттә дә, икътисадта да. Шулардан чыгып инде тавыш биргәндә дә нинди партиягә тавыш бирергә кирәк, нинди депутатлар өчен тавыш бирергә кирәк, шулардан чыгып, шушы уйлардан чыгып эш иттек инде, хәл иттек дип әйтәсем килә, бездән торган. Ну, шул ук вакытта менә инде сайлау кампаниясе барган чорда минем күңелемдә ничектер ошап бетмәде, шундый фикерләр туа. Бигрәк тә парламент партияләре, аның кайбер инде күптән эшли торган җитәкчеләре бер яңа сүз дә әйтмәделәр сайлау кампаниясендә. Шунда популистик сүзләрдән башка беренче мәртәбә дөньяга туган кебек кайберләре. Менә шуны эшлибез, шуны эшлибез, налог та түләмисез, налог та түләмисез. Значит, торак өчен дә менә шушы чаклы халык түләмәскә тиеш. Ә ничек иттереп бюджет булырга тиеш илдә, ничек иттереп илнең оборона сәләтен аны гомумән ныгытырга кирәк. Инде менә бүгенге халыкара хәлләрдән чыгып та, шушы күзлектән караганда да, шуңа күрә минем күрәсем килә сайланган депутатларны, инде ул парламент партияләре дә, кайсылар, кайсыдыр киләчәк парламентка җавапчылыклар артсын иде. Менә шушындый теләк, шушындый җавапчылык арткан депутатларны парламент партияләрен күрәсе килә. Чөнки сайлаудан сайлауга без җитдирәк булырга тиеш. Минтимер әфәнде, сез моннан 2 ел элек бер җыелышта әйткән идегез, Татарстаннан сайланган Дума депутатларының Татарстан мәнфәгатьләрен бик кайгыртып бетерми дип әйткән идегез. Бүгенге көндә сез нәрсә әйтер идегез бу турыда? Кайгыртып бетерсеннәр дип әйтер идем. Инде әле Татарстаныбыз турында сүз барганда, берсен генә әйткәндә, ничек эшләргә, ничек инде кыен мәсьәләләрне, алда куйган программаларны җырып чыгарга, Президентыбыз җитәкчелегендә эшләр матур гына бара. Мин гомумән ил буенча менә бүгенге фикерләремне, әйтәсе килгән фикерләремне әйттем. Ну, барыбызга да җавапчан булырга кирәк. Дөресен генә әйтергә кирәк. Чамалап сөйләшергә, яхшы иттереп эшләргә.